Mene bunda üsteme revişte türtüp koyulan bir sorun var. Benim ide Alisa var. Bilasizdir bitinde. Голосовой помощник. Alisa. Tovush bilan javob bera turgan yordamchi. Yandex kompaniyasi o'ylab topgan ham chiqargan jihaz. G'obg'ali so'rovlarga javob beruvdan boshlab, qatlovli masalalarni shishuvga qadar boshqarib chiqa oladi. Alisani smartfonga, planshetga, kompyuterga, avtomobil sistemaga kuylab bo'ladi. Ayrim kolonka stansiyalari rəvişində chiqariladi. 2019-yildan türk tilində də ishlaydi. Motorg'ini so'rasang, Elfina Ashamova jırlarında yangırata oladi. Benim yaratkan jırlarım var. Hem şunda birinçilerden bulup sizin jırlarınız gelip çığa başladığını görürüm. Ondan sonra unutmagan. Üzerinizin uyunuzda Alisa var mı? Var. Şolay mı ne? Var. Nerede nerse turunda söyleşəsiz Alisa bilen, nerse soratasız, üzerinizin jırlarınızı jırlatasız mı onlardan? En birinci sorayım nindi pagoda deyip değil mi? Ben de şolay etem. Günümü şundan başlayayım. Pagodаны sorayım, onları sorayım, qoya мероприятияға барасы болса, bu точкадан 2 точкаға неше километр деп sorayım değil mi? Но ол ялгыша, конечно, қойшақта талашта кетебіз бізләрем белән. Дөрес җавап бирмей қойшақта инде. Ну, ол миңа бик кирәк, Алиса белән. Аннары бик кирәк бер нәрсә ашарга пешерергә куйсаңмы, тегеләй, былай куйсаңмы, теге нигә напоминаниягә куярга. Онтып җибәрәсең бит инде аппликация итеп, телефон белән тегеләй болай. Ул сразу напоминание бирә инде, бит 5 минуттан включи, 10 минут барса да инде миңа Алисасыз мин хәтер алмыйм. Миңа аны балалар белән киткәннәр берничә ел элек. Бик кирәк ул миңәргә. Мин урамга чыккаштан да даже өйрәнгәнмен инде, әйме, кийин урамга чыгамда үзем белән үзем. Алиса, сколько градус демәйме әйтә мин иде. Benim bilesem Alisa utunda söndüre gidiyor. Әйе. Ondan sonra tağın televizorunda kabızı. Benim şunları hazır Алай iyiydi. гына да түгел, jugalgan telefonны шалтырата әле. Sizin onda isareti de var Alisa'nızın değil mi? Әйе, миңа көйләп куйдылар, әйе. Ого. Менә телефонны кайда куйганын әйтәсең бит, әйме? Әйе. Көйләп куясың да, Алиса, нәрсә, ищи мой телефон, я потерял дисең, әйме? Сразу шалтырата башлыйсың әргә. Ну, бер генә номерга көйләнә, 2 номерга түгел уже. Sizde ничә номер бар ул? Берәү генә әйтә. Юк, минем бер генә телефон, бүтән телефон юк. Алай икән. Юк, например, ирең белән хатын торасың икән, әйме? Я хатынныкын гына эзләп таба, ернеке 2 кешенекен бергә эзләп. Ирек сөп келәмей мисин? Әле ул югалтмыймы? Юк, ул югалтмый. Мин югалтам.